Xeyirli gün. Biz Tatar tili һәм әдәбиятыннан якланган диссертацияләр саны турында материал эшләгәндек һәм менә шушы проблемага багышланган матбугат конференциясын башлыйбыз. Безнең спикерларыбыз Гөлшат Рәис кызы Галиуллина, Казан Федераль университетының татаристика һәм тюркология югары мәктәбенең татар теле белеме кафедрасы мөдире, профессор Флора Сәгыйть кызы Сайфуллина, Казан Федераль университеты татаристика һәм тюркология югары мәктәбенең татар әдәбияты кафедрасы мөдире, профессор Әлфия Шәүкәт кызы Юсупова, Казан Федераль университеты татаристика һәм тюркология югары мәктәбе директоры, профессор Ким Мөгаллим улы Миңнуллин, Галимҗан Ибраһимов исемендәге тел, әдәбият, сәнгать институты директоры, профессор. Теманың асылын аңлатыр өчен мин кыскача гына мәгълүмат биреп китәсем килгән иде. Беренче таблицаны чыгарыгыз, Альф. Рамил. Менә бу соңгы елларда якланган диссертациялар саны без барладык. Татарстанда яклаган татар теле һәм әдәбиятына багышланган 2012 елналар менә 23 булса, 2017 елны 2-гә калган. Һәм икенче таблицаны. Бу кайда яклануы? Менә сары төстә ул тел, әдәбият һәм сәнгать институты. Кызыл төстәгесе, оранжевый төстәгесе ул КФУдагылары. Һәм минем беренче сорауны бирәсем килгән иде Ким Мөгаллимовичка. Ким Мөгаллимович, сез аңлатып китсәгез иде, менә ни сәбәпле мондый күренеш күзәтелә, кыскача гына менә аңлатып китсәгез иде, тезислар. Хәерле көн барыгызга да. Шуннан да бу бик җитди мәсьәлә, аның ул күп кырлы, күп яклы, ул турыдан туры бүгенге җәмгыятькә бәйләнгән, бүгенге дип инде ул соңгы ширек гасыр вакытны алып карасак. Телгә, мәдәнияткә, милләткә мәсьәлә шактый гына үзгәргән иде 80-нче еллар, 90-нчы еллар башыннан. Ул инде мәктәпләр саны артты. 10-га якын Россия буенча 10-га якын төбәктә югары уку йортларында бүлекләр, группалар, аерым төркемнәр ачылды. Демәк, ихтияҗ артты. Фәнни дәрәҗәсе булган белгечләргә ихтияҗ артты. Бер яклап шушы регион, Россиядагы регионнарга караган, икенчедән инде гомумән фәнгә тартылу, фәнни дәрәҗә алу, ул мәктәптәме, ул ниндидер оештыру индәме, оешмаларында барса да менә шушы үзгәрешләр ихтияҗын арттырды. Безнең фәнни учреждение, университетны, уку йортларын алыйкмы, анда эшләп килгән диссертацион советлар күбрәк нагрузка белән эшли башладылар. Безнең үзебезнең карасак та, менә мондагы картинаны карасак та, мәгълүматны ул инде шактый гына без менә 13-нче елга кадәрге шырны алабыз икән, безнең шама белән 12, 18, 20-га кадәр яклау булып килгән. Бу инде менә шушы гомуми картина. Һәм инде күпмедер күләмдә дәүләт эшлеклеләренең, дәүләт системасында эшләүчеләрнең диплом алуга барулары да күпмедер күләмдә тәэсир иткәндер. Әлбәттә инде ул тел, әдәбият өлкәсендә башка, әйтик, экономик, икътисад ягыннан башка юридик белгечлекләргә караганда аерма зурдыр, әмма ләкин ниндидер күләмдә аларның да тәэсире булды. Кемдер министрлыкта эшли, кемдер кая. Менә шушы әйберләрне алып карасак, biz инде картинаны шул чор белән алып карыйбыз икән, әлбәттә инде кимүгә бара, чөнки мин санабызган 10-га якын өлкәдә милләттәшләребез яшәгән өлкәләрдә әлеге бүлекләр кыскару, ябылуга таба китте, мәктәпләр саны ябылуга таба, азаюга таба бара. Монысы бер сәбәп булып тора. Икенчедән, диссертация яклау, аспирантура мәсьәләсенә 12-нче елдагы мәгариф законына бәйле рәвештә зур үзгәрешләр кирде. Аспирантура югары белемнең 3-нче баскычы итеп тәгаенләнде. Демәк, бакалавриат алалар, магистратура, аспирантура шуның 3-нче баскычы булды да, анда уку системасы үзгәрде, нагрузкалары үзгәрде, дәресләргә, лекцияларга йөрергә кирәк, зачет бирергә кирәк, имтихан бирергә кирәк. Һәм менә монда проблема килеп чыкты. Фәнни аспирантура дигән төшенчә үзгәрде.
Бу инде менә безнең институтны, безнең академия системасын алып карыйбыз икән, килеп аспирантурага уку, ул инде югары уку йортында укыган кебек лекциялар тыңлауга көнмә-көн 3 ел дәвамында шушындый әйбергә. Бу фәнгә вакытны аз калдыра, аспирантурага килү саны, килергә теләүчеләр, фән белән шөгыльләнүчеләр санын киметүгә китерде. Тагын бер сәбәп, ул инде әлбәттә матди яктан, әйтик, аспирантларга түләү мәсьәләсе, стипендия һәм эш хакына бәйле. Менә шушы рәвешле берничә сәбәбен турыдан-туры бәйләп алып карарга була, һәм инде тагын бер сәбәбе бар. Мен инде теге турыдан-туры үзебезнең оешмага бәйле рәвештә әйтәм, башка оешмаларга да ул шул, бу буыннар алышынуы. Буыннар алышынуы 2000 еллар башыннан башлап буыннар алышыну китте. Күпмедер соңракта, әйтик, анда 10 еллар, 10 елның бу ягына чыга. Безнең институтта да шушы әйбер барды, һәм инде 2000 еллар ахырында, 10 еллар башында килгән яшь галимнәр, аспирантура узган кешеләр мөмкинлек булганда шушы аспирантураны тамамлап, эш урыны барлыкка килгәндә буыннар алышынуына, алар кандидатлык диссертацияларын яклап чыктылар, яклап өлгерделәр шушы вакыт аралыгында. Аннан соң инде яклау саны кимүнең сәбәпләренең менә берничә төп сәбәбе менә шушы дип исәплим. Рәхмәт. Әлфия Шәүкәтовна, сез дә аңлатып китсәгез иде, менә сәнгать, тел, әдәбият һәм сәнгать институтында гына түгел бит, федераль университетта да кимегән яклаулар саны. Сез моны нәрсәләр белән аңлатыр идегез? Хәерле көн, хөрмәтле журналистлар. Мин тулысынча Ким Мөгаллимов фикерләр белән килешәм. Әйе, шундый хәл күзәтелә. Совет эшли, советка диссертациялар килә. Ләкин Ким Мөгаллимов әйткән факторлар моңа тәэсир итә. Беренчедән, менә без инде әйттек, аспирантура югары белемнең 3нче баскычы. Ягъни аспирантура тамамлаганда студент дип әйтик, аспирант үзенең чыгарылыш диссертациясын яклап чыга. Аңа тикшерүче филолог, мәсәлән, филолог-исследователь дигән диплом бирелә, һәм бу диплом нигезендә ул вузда эшли ала. Димәк, ул дипломированный специалист була, турыша әйткәндә. Һәм соңыннан инде шушы диссертациясын тагын да үстереп, тагын да камилләштереп, ул диссертация советына кандидатлык дәрәҗәсе алыр өчен тикшереп бирә ала. Икенчедән, кандидатлык диссертацияларына таләпләр бик нык артты. Антиплагиат системасы кирде. Әгәр дә эшнең оригиналлыгы 85%-тан түбән булса, советлар эшне кабул итми, кире эшкәртүгә бирә. Димәк, ягъни монда диссертантның үз фикерләре оригинал дәрәҗәдә эштә чагылган булырга тиеш. Өченчедән, диссертациялар һәм яклау процессына таләпләр тагын вакыт мәкаләләре белән бәйле рәвештә артты. Хәзер кандидатлык диссертациясын яклау өчен кимендә диссертантның кандидат вакыт мәкаләсе һәм докторлык диссертациясы яклау өчен 15 вакыт мәкаләсе булырга тиеш. Вакыт мәкаләсен әзерләү, бастыру шулай ук ул узын процесс. Теләсә кайсы журналда бастырырга ярамый. Аның билгеләнгән, мәсәлән, филологик журналлар бар, шуларда гына чыгарга тиеш ул мәкаләләр. Һәм әлбәттә инде шулай ук антиплагиат системасын үтеп рецензиялар алып гына бастыралар бу мәкаләләрне. Аннан менә миндә Ким Мөгаллимов фикеренә кушыла, мин инде аны әйткәнем дә бар. Мәсәлән, безнең югары мәктәптә татар теле әдәбияты юнәлешендә эшли торган укытучылар барысы да фәнни дәрәҗәле. Алар яшьләр, мәсәлән, 35-40 яшьләрдәге кандидатлар, доцентлар, 45-50 яшьләрдәге докторлар, һәм без үзебезнең менә шушы мәнфәгатьләрне, татар теле әдәбияты укыту мәнфәгатьләрен барсында фәннәр кандидаты, фәннәр докторлары белән фәннәр докторлары, фәннәр кандидатлары укыта. Икенчедән, Казандагы һәм республикадагы югары уку йортларында татар теле укытучыларыбыз да барысы да фәнни дәрәҗәле. Һәм инде менә соңгы елларда менә шушы сәбәпләр аркасында диссертациялар килү кимеде, әмма ләкин барыбер бар. Мәсәлән, без 7 июнь көнне 2 диссертация яклаттык. Хәзер 3нче диссертация советка кирергә әзер, ул инде кафедрада тикшерү үтте, һәм киләсе елга да безнең планлаштырган диссертацияларыбыз бар. Мәгариф турындагы закон 12 елда чыккан, менә шушы Әлфия Шәүкәтовна әйткән диплом алып чыгу, аспирантураны тамамлап, анда диссертацияны яклап чыгу мәҗбүрилеге дигән әйбер юк. Менә бу шулай ук тәэсир итә. Укып чыга, диплом ала, вузда укыту эшләү мөмкинлеге бирә, диссертация яклап чыгылырга тиеш дигән таләп
Biraz yumşargan. Mecburilik yok. Менә шушы әйбер. Аспирантурада укый, ләкин диссертация якламаска да мөмкин. Югары уку йортының 3-нче баскычы дип әйтәбез икән, югары уку йорты тәмамлауның яңа баскычына диплом алучы. Ягъни менә бу әйбер. Менә шул. Ширата кунагыбызга сөз биргәнче мин безнең WhatsApp номерын әйтеп китәр идем. 8927 037 91 10. Безгә сорауларны WhatsApp ашада җибәрергә мөмкин. 8927 037 91 10. Гөлшат Раисовна, менә сезгә сорау бирәсе килгән иде. Барыбер бит инде менә киму нәрсә генә әйтсәк тә ул безнең карашча ул начарай бер кебек. Мәсәлән, 5 кешенең берсе киләчәктә китаплар язачак, ниндидер нәкъ менә фән өлкәсендә эшләп китәчәк дип уйласак, мәсәлән, 23 кешедән без 4-5 кеше безнең киләчәктә тел галиме булса дип уйласак, 2 кешедән ничә кеше чыгачак, менә теге сан сыйфатка әйләнә дигән күренеш бар бит. Сез ничек уйлыйсыз бу хакта? Хәерле көн. Менә бүген күтәрелгән проблема ул күп яклы проблема һәм ул бары тик диссертация советына гына түгелдер. Ул мөгаен мин тел белеме фәне турында әйтәм. Фәннең киләчәге турында да фикер алышуга кайтып кала торгандыр. Шуннан да бүгенге көндә менә бу диссертациялар беренче бер карасаң, алдагы чыгыш ясаучылар фикере белән тулысынча килешәм. Бүген мәсәлән безнең кафедрада 100% дип әйтик, безнең укытучыларыбызның гыйльми дәрәҗәләре бар. Һәм безнең уртача яшь 44-45 яшь кафедрадагы укытучыларның. Ягъни бүгенге көндә кафедра әгъзалары фәнни дәрәҗәгә ия. Һәм әлбәттә кафедрада аспирантлар бар. Аспирантлар саны бүгенге көндә мәсәлән безнең кафедрада 5 аспирант икән, шуның белгәнегезчә кафедраның 2 ягы бар. Ул лингвометодика ягы, икенчесе филология ягы. Һәм 4 аспирантыбыз филология ягыннан икән, берсе безнең лингвометодика ягыннан юнәлешендә диссертация язар. Сон киму ул киләчәктә безнең фәндә галимнәр азаюга китерә торган сәбәпләрнең иң мөһимедер. Әмма шул ук вакытта икенче ягы бар. Диссертация яклап чыккан аспирантлар алга таба кая эшкә баралар дигән сорау яңгырады. Ул сорау ачык бит әле. Икенчедән уку срогы менә 3 баскыч үтү. Без барыбыз да кешеләр һәм студентлар яшь гомер шушы укуга гына багышлана. Ягъни 4 ел магистратура, 4 ел бакалавриат, 2 ел магистратура, яңадан 2 яисә 3 ел аспирантурада уку. Күз аллагыз ничә ел гомерне бу һәм киләчәктә син әле үзеңнең нинди өлкәгә эшкә барасыңмы, ягъни син киләчәктә үзеңнең гыйльми юнәлешең буенча эш табасыңмы дигән сорау ачык булган хәлдә бу баскычларны үтү авыр. Шунлыктан аспирантларның саны кимү ул киләчәктә фәнебездә татар теле фәнендә проблема тудыра торган моментларның берсе. Ләкин шул ук вакытта бу 2 яклы проблема дип әйтергә кирәк. Җавап Регина истеп куймады. Бу чиракта журналистлар сез барыгызда менә бу мәсьәләне күтәрәсез икән, менә моның сан ягыннан диссертациялар яклауның саны кимүне шушы зур югалту итеп кабул итеп сораулар бирәсез икән. Мин тулысынча бу әйбер белән килешәм, бу фикер белән килешәм. Бу безгә, безнең телебезне саклауга, милләтебезне саклауга, үз-үзебезне саклауга зур зыян китерә торган саннарның берсе. Моның белән килешергә кирәк һәм без санап уздык аның төп проблемаларын. Ул проблемалар турында да сөйләшергә була һәм бүгенге көндә диссертациялар яклау мәсьәләсендәге проблемалар да бар. Ул турда беркем дә аны яшерми, без ул турда да сөйләшә алабыз. Без гомуми җәмгыятьтә барган үзгәрешләргә бәйле рәвештә төп мәсьәләләрне генә кагылып уздык. Мөмкин булса мин тагы бер генә сүз әйтәм. Менә без күптән түгел генә Петербург университетында үткән конференциядан кайттык һәм без махсус шушы сорауны без коллегаларыбызга бирдек. Шул Әлфия Шәүкәтовна белән без бергә идек ул конференцияда. Биредә тюркологлар җыелган иде һәм бу тюркологлар перифериядагы югары уку йортларына түгел, беренче чиратта Мәскәү дәүләт университеты һәм Санкт-Петербург дәүләт университеты кафедра мөдирләре, җитәкчеләре иде һәм аларга шушы сорау бирелде. Яклау сездә ни дәрәҗәдә? Чөнки
Моңар шиінде бірнеше телефон шалтырауы болған еді Татар информынан да, журналистлардан да менә бүгінгі күнде яклаулар кимейді. Һәм ни кызганыч, һәм гаҗәп дип әйтергә кирәк, безнең татар теле вазгыятенә бәйле без әйтәбез, менә бүген яклаулар юк, киләчәк. Икенче яктан бу гомумән шундый тенденция, ул гомумән фәндә бара торган тенденция дип аңларга кирәк. Һәм сәбәбе аның менә бу укытуның эш баскычлы булуына да, шул ук МГУ, шул ук Петербург укытучылары да бүгенге көндә яклауларның аз булуын әйтәләр, ягъни яклауларның кимүен. Чөнки билгеле бер чорда бик актив рәвештә яклаулар барды. Әмма бүген менә фәндә бу яңа таләпләргә мөгаен ияләшә төшү дә булырга мөмкин. Рәхмәт. Флёр Сәгитовна, сездән менә сорыс килгән иде, сез монда әйтелде, таләпләр катгыйланды дип, бәлки таләпләр катгыйлангач, менә диссертацияләрнең сыйфаты яхшыргандыр, бәлки киресенчә безгә кайгырга бик үк кирәк тә түгелдер. Бәлки 23 сыйфат түбән дәрәҗәдәрәк булганчы, 2 бик югары сыйфатлысы кирәктер. Сез ничек уйлыйсыз? Хөрмәтле коллегалар, хәерле көннәр. Әлбәттә, филологияның ике тармагы тел һәм әдәбият һәрвакытта бәйле рәвештә үсте, ләкин шулай булуга карамастан тел юнәлешендә яклаулар, әдәбият юнәлешендә яклаулар алып бардык. Әлбәттә, замана үзгәрә барган саен, гомумән мәктәптә укыту таләпләре дә югары күтәрелде. Вуз дәрәҗәсендә укытуга да зур таләпләр куела бара. Ул замана үткән саен технологиялар кертелә бара. Таләпләр әлбәттә үзгәрә бара. Һәм һәрвакыт билгеле бер периодта дип әйтик, аңа яраклашу чоры да була, өйрәнү чоры да була. Шуңа күрә бер сәбәбе буларак әлбәттә бу сыйфат үзгәреше дә, таләпләрнең катгыйлашуы да билгеле бер эссез югалмый, әлбәттә аның да урыны бар. Әлбәттә менә коллегалар әйткәнгә кушып, мин бу зур мәсьәлә, зур проблема фәнебезнең киләчәге турында. Һәм әйтәсем килә, менә моннан әйтик 10 гына ел элек әле Русиянең шактый күп төбәкләрендә, вузларда татар теле әдәбияты кафедралары эшләп килә иде. Анда шулай ук укыту процессы алып барыла иде. Әлбәттә, безнең Казанга күбесе яклауга ул төбәкләрдән дә килә иде. Мәскәүдән булсын, Ульян өлкәсеннән, Төмән өлкәсеннән булсын. Әлбәттә, андагы уку йортларында татар теле әдәбияты кадрлар әзерләү өзелүе, тукталуы төрле сәбәпләр аркасында, бу да менә шушы ахыр чиктә, шушы юнәлештәге эшкә дә минуслар китерә дип әйтәсем килә. Әлбәттә, аннан регионнардан килеп яклаучылар да шактый була иде, коллегаларым моның белән килешә дип уйлыйм. Әлбәттә, сыйфат инде фәнни эштә сыйфат төп таләпләрнең берсе. Ул һәрвакытта булырга тиеш. Һәм инде бүгенге көндәге әлеге менә бу баскычлы укуда тәэсир итә. Менә кичә генә кафедра утырышында аспирантларыбызның ярты еллык отчетларын тыңладык, эш нәтиҗәләре белән таныштык. Әлбәттә, аларның менә бу семестрда укыган фәннәрен исәпләсәк, шаккаткыч дисциплиналар бар анда. Ягъни бу да вакытын ала. Әлбәттә, әзерләнү дигә инде ниндидер бер өстәмә эшләр дә таләп итә торган юнәлеш. Кафедрада менә Гөлшат Раисовна әйткәнчә, безнең кафедрада да бүгенге көндә 5 аспирант, алар әдәбиятның теләсә кайсы чоры буенча үзләре кызыксындырган, үзләрен борчыган мәсьәләләр буенча темалар сайладылар. Һәрберсе кафедрада расланды. Менә үткән диссертация яклау советында бер эш нәкъ әдәбияттан булган иде. Һәм алдагы сөйләүчеләр фикере шунда да раслана. Әлеге яклаган диссертацияны яклаучы кеше мәктәп структурасыннан килгән иде, укытучы, ягъни вузда, безнең кафедрада да түгел кандидатлык һәм докторлык диссертациясе яклаган кешеләр эшли. Менә шуның белән дә бәйләтелә, әлбәттә. Әлбәттә. Мәктәптә эшли дип әйтәсем килә. Ягъни әлбәттә, кафедрада аспирант узды. Бер өстәмә әйтәсем килә. Без инде 12нче елдагы мәгариф законына
кабылдык. Аның аспирантура әзерләү, диссертацияларга кире тәэсир итү. Соңгы 1-2 елда академия системасында, гомумән Россия күләм, бу закондагы әлеге пунктларга, әлеге мәсьәләгә каршы чыгу, аның дөрес түгеллеге турында сүз бара. Менә әле апрель ахырында гына Россия Фәннәр академиясе президенты Сергеевның зур гына интервьюсы булды. Ул анда бу мәсьәләне бигрәк тә безнең академия системасы өчен зур зыян китерү турында әйтә һәм инде аспирантура, фәнни аспирантура булырга тиеш дип әйтә. Чөнки уку барышында, педагогика юнәлешендә, башка юнәлештәге әллә күпме лекциялар укып, безнең академия системасындагы аспирантураны да вуз системасына таба алып китеп, турыдан-туры фән белән шөгыльләнү мөмкинлеген кистеләр. Шуңа күрә бүген менә академия системасында Россиядә яңадан фәнни академия, фәнни аспирантурага әйләнеп кайту мәсьәләсе карала. Бу инде бик җитди мәсьәлә безнең өчен, чөнки гел уку белән генә шөгыльләнеп, турыдан-туры фән белән элеккеге кебек 3 ел дәвамында үзеңнең диссертация темаң белән утыру мөмкинлеге булмау. Хәзер инде төрле юллары өйрәнелә, бәлкем ул аспирантура 2 өлештән торырга тиештер дигән әйберләр дә бар. Стипендияны арттырып, эш хакы түләп, эшнең бер төре итеп оештыру вариантлары да бар. Фәнгә ныклап торып кирү өчен. Менә бу эзләнүләр матур гына бер юлын тапса, безнең өчен инде ул шушы юнәлешне үстерү өчен бик уңай күренеш булыр иде. Рәхмәт, сезнең сорауларыгызга күчик. Рәхмәт итегез. Хәерле көннәр, хөрмәтле мөгаллимнәр. Мөмкин булса бер юлы эш сорау бирәчәкмен, бер артлы вакытыгыз. Беренче сорауым ул, без бит инде әйтеп киттек, тел мәсьәләсендә диссертациялауларның яклауларның кимүе ул беренче ел гына бармый, 2012 елдан. Һәм һәрберегез китерелгән сәбәпләрне, ни өчен сәбәпләрен атап киттегез. Менә беренче сорауым ул моңарчы, кая булса да, менә шул сәбәпләр белән мөрәҗәгать иткәнегез бармы? Менә аспирантлар белән эш кыенлашты дигән менә шундый сорау, бәлки ВАКмы, ниндидер органнарга менә шулай итеп мөрәҗәгать иткәнегез бармы? Икенче сорау ул киләчәктә менә шул фәнни аспирантура булачак дигән сорауга җавапка килгәндә, аспирантлар 5-6 ел укырга тиеш булачак һәм алар ахырдан мәҗбүри рәвештә диссертация якларга тиеш булачак. Менә бу тагын өстәмә 5-6 ел. Ягъни быел 18-нче ел плюс 5, менә 12-нче елдан алып, менә 10 елга якын безнең менә ниндидер реформалар үзгәртү чоры. Бу фәнгә киләчәктә ничек тәэсир итәчәк? Һәм өченче сорау ул күбрәк Ким Галимовичка карыйдыр. Бүген чөнки тел, әдәбият һәм сәнгать институтында фольклор буенча да яклап буладыр, шулаймы? Менә без миннән интервью да алганда киләчәктә Шәрекне өйрәнү һәм халыкара мөнәсәбәтләр институты белән яңа диссертацион совет ачу турында сөйләшкән идек. Бу даталармы, ниндидер вакыты билгеләнгәнме аның ачу? Чөнки татар халык авызҗатын Татарстанда диссертациялар якланырга тиештер кебек. Рәхмәт. Ким мәгълүм сезгә атап әйтелгән сорау булгач, бераз соңгысыннан башлыйк әле. Шуннан да институтта инде 81 елдан кандидатлык яклау диссертациясе эшләп килде, 98дән докторлыкны яклау диссертациясе эшләп килде. Һәм инде 90-нчы еллар урталарыннан нәкъ менә кандидатлыкны һәм инде алга таба докторлыкны да фольклор буенча яклау мөмкинлеге ачылган иде. Ул инде Татарстан өчен генә түгел, күрше тирә барлык республикалардан да, аннан да ярактагы милли республикалардан һәр вакыт яклап килделәр. Менә минем статистика бар, әйтик, безнең 13-нче елда ябылганга кадәрге 10 елны алып карадым мин.
шушы диссертацияларның 55% телдән якланылган, 25% әдәбияттан, 20% фольклордан якланып килгән. Менә бу фольклор буенча 28 диссертация якланган. Аларның шактый гына өлеше Татарстаннан читтә яшәгән милләттәшләребез, яисә инде башка милләтләр, чөнки фольклорның аның белгечлегендә милләте язылмаган, ул гомуми белгечлек булып бара. Безгә Алтайдан да килеп якладылар, Удмуртиядан, Мордовиядан, барлык республикалардан да киләләр иде. Шуннан да бу бик мөһим мәсьәлә, ул диссертация яклау гына түгел, әлеге фәнни җәмәгатьчелекне Татарстанга тарту, Татарстанның дәрәҗәсен күрсәтү, Татарстан белән таныштыру һәм башка, алар барсы да безгә плюска эшлиләр иде. Кызганычка каршы, академиядагы үзгәрешләр сәбәпле без 14 елдан яклаулар кабул итмибез. Сез дөрес әйтәсез. Безнең эзләнүләр барды һәм инде менә Шәрыкне өйрәнү институты КФУның алар белән документлар нигездә әзерләнеп биткәннәр иде инде. Бәлки инде ул университетның татаристика тюркология юнәлешендәге институт белән эшләнергә тиеш булгандыр, әлеге советка 3нче белгечлек булып, ансы инде башка мәсьәлә, ул бездән генә тора торган әйбер түгел. Шәрыкне өйрәнү институтыннан тәкъдим булгач, шушындый яклау советы ачу мәсьәләсе тамамлануга таба бара. Анда инде мин хәзер төгәл генә вакытын әйтә алмыйм, чөнки базовый оешма буларак университет бара. Узакка сузылмыйча ачылыр, әлеге белгечлек буенча эш дәвам ителер дип уйлыйм. Түгел, ул инде Мәскәүдәге оешмалар белән бәйле шушы процедураны узарга кирәк. Чөнки хәзер диссертацион советлар ачу инде ул катлауланды күпкә. Хәзер инде күбрәк яңа советлар ачу түгел, булганнарын пачкалап ябу турында сүз бара. Шуңа күрә ачуның яңа совет ачу процедурасы катлаулырак. Шуңа күрә күпмедер вакыт уза. Ышаныч бар, менә шушы эшне дәвам итәрбез дә, һәм инде бүгенге көнгә кадәр фольклористика буенча барлык милли республикалардан безгә мөрәҗәгать итүләр әле дә дәвам итә. Андый совет безнең минем мәгълүматыма караганда Мәскәүдәге дөнья әдәбиятын өйрәнү институтында гына күптән түгел ачылды. Башка җирләрдә андый совет юк, шуңа күрә безнең өчен ул бик мәсьәлә, бик җитди мәсьәлә. Ким Галимовичка өстәмә әйтеп бер нәрсәне әйтеп үтәм. Әгәр диссертация булса, яклатуны ул проблема түгел. Мәсәлән, Мәскәү советыннан 5 кешене без чакырабыз безнең советка, һәм 2 шифр белән без аны яклатабыз. Татар әдәбияты һәм фольклор. Шундый ук яклаулар менә институт хезмәткәрләрендә булды. Лилия безгә килеп шундый докторлык диссертациясе яклады. Әгәр дә диссертация булса, шул советка кушып 2 шифрга яклатырга мөмкинлек бар. Анда, мәсәлән, совет юк дип, асы проблема түгел. Бу инде теге шушы юнәлеш, шушы белгечлек буенча совет булмаганга күрә юлларын эзләп шушылар яклату турында сүз бар. Әлбәттә, инде үз белгечлеге буенча совет ачылу, ул инде күпкә киңрәк мөмкинлек бирә. Без шул турда сүз алып барабыз. Рәхмәт. Әлфия Шәүкәтовна, менә бу сорауга да җавап бирсәгез иде, менә диссертацияләрнең кимү, ул ниндидер ведомстволарда менә караламы, ниндидер мөрәҗәгатьләр? Беренчедән, без бит инде менә бу безнең әйткән фикерләр барсы да ул Мәскәүдә законнар белән ныгытылган. Мәскәүдә ВАК карары, ВАКның положениялары бар, без шуңа таянып эшлибез. Әгәр дә Мәскәүдән безгә шундый күрсәтмә төшә икән, без аны тагын кая мөрәҗәгать итик? Нәрсә дип мөрәҗәгать итик? Без эшлибез, диссертациялар языла, киләләр, яклатабыз, бернинди проблема да юк. Иң мөһиме диссертация язып безнең советка килү кирәк. Һәм әлегенә әйтеп әйткән Россия Фәннәр академиясе президентының шушы мәсьәләгә кагылып, үзенең шәхси фикерен, анда инде укырга ачып караса укырга була, төрле уку йортларының, зур дәрәҗәле уку йортларының җитәкчеләренең дә бу мәсьәләгә фикере, аспирантура ничә ел булырга тиеш, ниндирәк принцип белән эшләргә, нәкъ менә шушы мәсьәлә бу дәрәҗәгә килеп җиткән икән, сез биргән сорау нәкъ менә академия системасында бу мәсьәлә белән риза булмау, канагать булмау, менә шушы мәсьәләне шишүгә таба юлы, шуннан килеп чыккан әйберләр инде булар. Бу мәсьәләнең бит башка яклары да бар. Аны без сифат мәсьәләсенә башкасына киләбез икән, монда без әле кандидатлык диссертациясе турында гына сөйләйбез. Кандидатлык диссертациясе турында сөйләйбез. Без әле докторлык диссертациясына кирмәдек. Менә бу проблемаларга кирип китәбез икән,
зур сұраулар, проблемалар анда көп. Һәм менә икенче соравына динен җавап бирсәгез иде, менә киләчәктә менә шушы яңа кануннар кабул ителү һәм алар белән эшләү киләчәктә фәнгә ничек тәэсир итәр дип уйлыйсыз татар теле һәм әдәбиятына? Без әйтеп үттек, бүгенге көндә татар теле кафедрасында 5 аспирант бар, татар әдәбияты кафедрасында 6 аспирант бар, безнең кафедрада 11 аспирант бар. Димәк, бу аспирантлар үзләренең уку срогын тәмамлаганда, алар аспирантлык диссертацияларын яклыйлар. Шуннан соң инде кемнәр яңадан кандидатлык дәрәҗәсе алырга килә, аларның үзеннән тора. Кеше тели икән, ул эшен дәвам итеп диссертацион советка китерә эшен. Теләми икән, шушы дипломы белән эшли. Монда Бу шарапта без инде хәзер нәкъ менә диссертация яклау мәсьәләсенең принципиальлегенә таба килеп чыгабыз. Академия системасы белән югары уку йортларындагы мәсьәләгә карашның икесе ике төрле булганына килеп чыгабыз. Югары уку йортының 3нче баскычын тәмамлап, диплом алып эшләү мөмкинлеге бар. Академик оешмаларда кандидатлык язмау, якламау ул инде безгә һеч кенә дә эшләү мөмкинлеге, Аллаһ эшләү мөмкинлеге бирми. Ул алай була алмый. Һәм бу кешенең инде фәнгә куәсе, фәнгә үзенең потенциалы башкасы җитмәү дигән әйбергә китереп чыгара торган. Әлбәттә, аспирантура тәмамлап, диплом алып, әгәр дә ул кеше университетта яисә башка югары уку йортына эшкә бара икән, ул әлбәттә кандидатлык диссертациясын яклаячак. Ул аның үзе өчен кирәк. Аның таләпләре барыбер бар. Ул булай гына диссертация якламыйча гына ул озак эшләй алмый барыбер. Әмма ләкин мин әйткән менә бу 21 аспирант барысы да ул бит вузга яисә башка системага китмәсә, ул якламыйча калалар. Әгәр дә бездә калса, университетта дигән югары уку йортына яисә фәнни оешмаларга китсә, алар якларга тиеш. Мин тагын бер өстәп мәсьәлә әйтәсем килә. Менә бу 5-6 ел дигән әйбер дә бар. Ул проект рәвешендәге әйберләр. Һәм инде магистратура тамамлаганнан соң тагын уку, әлбәттә ул нигә китерә? Зур вакыт аралыгына китерә. Әмма анда бит мәсьәлә карала, алар инде фән кешесе буларак, фәнни хезмәткәр буларак эшләү, хезмәт итү дә шушының иченә керә. Ул аспирантура укугына түгел, аспирантурасы аның 1-2 ел булырга мөмкин. Ул имтиханнарын тапшыра, ниндидер бер таләпләрне үти, калганы инде аның фәнни хезмәттә эш итү. Ул бит 3 елда яклап чыгу дигән әйбер һәр кеше аны элек тә яклап чыгу җитмәй иде. Ну, менә бу зыян китермәйме дигән әйбер. Менә бүгенге көндә сан ягыннан кимү, ул бигрәк тә милли Россиядагы милләтләргә зыян китерә торган мәсьәлә. Чөнки элегрәк безнең мәгариф системасында ул мәктәптә эшлиме, РАНОда эшлиме, мәктәпкә, мәгарифкә бәйле булган башка учреждениялардан ул кандидатлык диссертациясы яклау. Ул ниндидер үзенә дәрәҗә бирә иде һәм инде укытучыларның да үзләренең потенциалларын, үзләренең шул өлкәдәге дәрәҗәләрен күтәрә иде. Менә бу безгә хәзер министрлыклар ашада гомумән бу мәсьәләгә игътибарны киметмәскә кирәк. Һәм инде диссертация яклап, дипломлы менә шушы кешеләргә ниндидер өстәмә ташламалар бирергәме, аларны кызыксындыру, шушы юнәлеш белән бармаса, без бит әле барыбыз да мәгърифәтчелек белән дә шөгыльләнәбез. Шуңа күрә бу безгә бик нык зыян китерә торган мәсьәлә. Сез аны күтәрү, мәсьәләнең күтәрелүе дөрес. Әмма ләкин аны республика күләмендә, дәүләт дәрәҗәсендә мәсьәләне куеп, киңрәк итеп карарга кирәк. Диссертация яклап, шөгыльләнеп, укытып утыру мәсьәләсе генә түгел. Без бу үз-үзебезне саклап калу мәсьәләсе, укымышлы, дәрәҗәле кешеләрнең күбрәк булырга тиешлеге турында сүз бара. Рәхим итегез. Римма Мөхәммәтова. Сүз күп, эмоция күп, ләкин конкретика аз. Менә коллегамның соравын төгәлрәк җавап алу ниятеннән конкрет менә безнең, сезнең КФУ ияли галимнәрнең, җитәкчеләрнең бу мәсьәләне республика президентына, мәгариф министрлыгына аңлатканыгыз, җиткергәнегез бармы? Беренчедән. Һәм әлеге вакытта сез әйттегез, кемдер интервью биргән, кемдер язган, конкрет безнең Татарстан Республикасы бу өлкәдә нәрсә эшли ала. Менә сез әйттегез, ниндидер грантлар булырга тиеш, ниндидер кызыксындыру чаралары булырга мөмкин. Сезнең тарафта ниндидер хат язылдымы кимендә?
бу мәсьәләне ачыклау, хәл итү юнәлешендә? Аңлашылмый, Рима. Әйе, аңлашыла. Фән өлкәсендә аспирантларны санын арттыру һәм фән эшләрен татар теленең һәм әдәбиятының санын киметмәү юнәлешендә. Әгәр дә сез әйтәсез икән, бу мәсьәлә безнең халыкка, милләткә зыян сала икән, бу хакта белергә тиешләр бит, аңлатырга тиешләр. Ниндидер бу безнең мәгариф министрлыгыннан ВАКка язылган хатлар бармы? Сезнең сүзегезне тыңлап, ниндидер белмим, президент ягыннан кызыксындыручылар ниндидер грантлар булдырырга кирәкме? Ул хакта язылдымы? Шуңа конкретнарак җавап бирсәгез иде. Монда бик күп сораулар бергә кушылган. Аны аерып алып. Юк, монда конкрет бер сорау бар. Менә шушыны диссертацияләрне яклау санын кимемәсен өчен нинди дә булса чаралар эшли аламы? Мәсәлән, мен сезне белеп әйтәм. Дәүләт программасында аспирантлар әзерләү буенча аерым бер мәтни бар, статья бар. Һәр елны дип куелган иде, әмма ләкин ул беренче кабул итүдә булды. 15 магистр, 4 аспирант, алар кабул ителде. Аларның әле укып бетермәгәннәр, алар 3нче курста. Менә алар 4 кеше дәүләт хисабына татар теле әдәбияты буенча аспирантурада укый. Ул бар. Дәүләт программасы, телләрне саклау буенча дәүләт программасы кысасында. Нинди дә булса менә эшләргә мөмкинме, мәсәлән, бу проблеманы киң җәмәгатьчелеккә җиткерү шулай Беләсезме, монда бит мәсьәлә тора. Менә без әйттек. Без үзебезнең аспирантурага укырга алу, диссертациялар яклау процессы дәвам итә. Аспирантлар алабыз. Безнең менә элек күбрәк иде. Хәзер инде барыбер аспирантурага алу ел сайын 6 урын бар. 6 урынга диссертация язып эшләргә мөмкинлек бирә. 6 аспирант укырга керә. Барып диссертация яклау проблемасы юк. Менә безнең соңгы елларда инде 13нче елларга кадәр biz шушы буыннар алышуны башкасы белән шактый гына кешеләр яклап чыкты. Безнең бүген институтта бармак белән мин санап чыга алам, ничә фәнни хезмәткәр диссертация якламаган. Ул кешеләр инде яклар дип уйламыйм мин. Андый проблема, диссертация яклау проблемасы бүген юк. Шуңа күрә безнең өчен ул проблема юк. Монда мәсьәлә әнә шул онга якын югары уку йортлары бүлекләренең ябылу мәсьәләсе. Һәм инде мәктәптә башка системада әлеге мәсьәләгә без ул турыда әлбәттә сөйләшкәнебез бар. Безнең алай гына да түгел, республика президенты исеменнән монда бит әле мәсьәлә бар, татар телендә диссертация язып яклау мөмкинлеге битү турында да сүз бара. Менә бу мәсьәләләр буенча республика президенты исеменнән берничә хат ВАКка да җибәрелде, хөкүмәткә җибәрелде. Бу мәсьәлә һәр вакыт күтәрелеп, һәр вакыт игътибар үзәгеннән төшкәне юк бу мәсьәләнең. Әндә инде турыдан-туры 27 булганда фәләнгә төшкән, сон ягыннан азайган дигән әйбер ничектер ул үз максат түгел. Санның ничек итеп торуы. Проблема нәрсәдә? Менә безнең өчен бүген проблема докторлык диссертацияларына бару проблемасы бар. Язабызмы? Яклау проблемасы түгел. Менә без соңгы елларны алып карыйбыз икән, безнең КФУда бер докторыбыз яклады. Әле ел башында гына Чебоксардагы советка барып бер докторлык якладылар. Мордовияга барып сәнгать белешләре яклады. Мондагы консерваториядә музыка буенча якладылар. Яклау процессы бара, ул туктамаячакта. Югары дәрәҗәдәге фән кешеләре әзерләү өчен докторлар булырга тиеш. Менә хәзер без ниләрне саннарны алып карыйбыз икән, электән килә безнең яклауларның барсының санын алып карасак, 10% докторлык бара. 9-га 1 гомуми планда алганда. 9 кандидатлык, 1 докторлык. Шушы саннар бара. Алга таба ул ничек булыр? Менә бу проблема. Менә хәзер институтта докторлар әзерләү проблемасы бар. Менә бу инде фәнне саклап калу, алга таба яңа кандидатлар эшләү өчен докторлар буыны формулаша аламы? Менә бу буыннар алышыну вакытындагы
төп проблемаларның берсе менә шушы килеп чыга. Һәм инде ул бәлки диссертацияларның санына да тәэсир итәргә мөмкин. Алгата аның сыйфатына тәэсир итәргә мөмкин бигрәк тә. Менә бу проблемалар бар. Мөрәҗәгатьләр туктап тормый. Докторлык диссертациясын, кандидат диссертациясын якларга үгетләү эше барамы? Яисә ничегрәк бу процесс куелган алайса? Бездә бер кеше яисә ике кеше яклай икән, бу бит аз безнең өчен. Шуңа күрә бу мәсьәләне ничегрәк хәл итәргә мөмкин? Институтка килгәнгә инде директор булып уннан ел артык эшлим. Ул мәсьәлә бер кашан да көн тәртибеннән төшкәне юк. Әмма ләкин диссертат докторлык язу, яклауга алып бару ул бик катлаулы мәсьәләләрнең берсе. Без инде яртышар ел вакытта биреп карадык, тәэсире булды аның, азмы күпме әзерлеге булган кешегә бирә идек эш планын итеп, үзебезчә көйләп, яртышар ел мөмкинлек диссертацияны тамамлауга алып бара торган. Безнең тарафтан ул теге дөресен әйткәндә өстәл сугып та сөйләшү бара. Булай итеп тә, китап итеп бастырып чыгару диссертацияларны башкасы бернинди дә проблема юк. Biz аларга анда бит әле менә Әлфә Шәкәтнең әйтте, аның үзенең таләпләре бар. Фәлән мәкалә бастырган өчендә акча белән ярдәм итү мәсьәләсенә дә барабыз. Китапларын хөкүмәт, институт, академия хисабыннан бастырып чыгару мәсьәләләре дә. Докторлыкка барып җитү мәсьәләсе бар. Ул инде бер яклап фән белән генә утыра алмый кеше эш хакы мәсьәләсе проблемасы бар. Ул хәзер грантлар белән шөгыльләнә, ул өстәмә акча эшләү мәсьәләләре белән шөгыльләнә. Үзенең диссертация, үзенең төп проблемасы, фәнни проблемасы белән утырырга вакыты аз мәсьәләсе монсы бар. Икенче яклап инде тагын төп проблемаларның берсе, мин бәлким югары уку йортларында үзлеге аерма зурдыр дип уйламыйм. Бу докторлык язганда фәнни консультант табу, фәнни консультант белән эшләү мәсьәләсе төп проблемаларның берсе менә шушы. Ягъни менә бу буыннар алышыну, бер буынның бөтенләй түгел инде, но нигездә булмавы. Бүгенге көндә плюс-минус 60 яшьлек, 65 яшьлек фән кешеләренең менә бу системада булмавы фәнни консультантлык проблемасын тудыра. Докторлык язу өчен фәнни консультант кирәк. Бүгенге карашлы фәнни дөньядагы үзенең карашы булган, бөтен фәнни мәктәпләре белән ни булган, фәнни теоретик яктан югары дәрәҗәдә булган кеше консультантлык эше алып барган. Менә бүген зур проблемаларның берсе менә шушылай. Шуңа күрә ничек итеп алга таба барырга? Аны суверенитетлык, иркен алу, иреклек алу, академия төзү мәсьәләләре ул бер. Аның төпләре эченә карасаң, менә шушы үз казаныбызда кайнауга таба бару 90-нчы еллардан башлап. Россиядагы бүтән үзгәрешләр фәнни мәктәпләр белән араларның үзелүе. Мәскәү, Петербург, Урта Азия башкаларның шушы республикалар белән нигездә араның үзелүе. Һәм инде аларның үзләрендә дә зур үзгәрешләр, буыннар алышыну башкасы аркасында фәнни мәктәпләрнең юкка чыгуы. Менә бу мәсьәләдә без үз казаныбызда кайнап, алар үзләре дә шул хәлдә. Без генә түгел. Менә бу илнең таркалуы зур проблемага китереп чыгарды. Бүген ул калкып чыкты хәзер. Менә шу сыйфат ягыннан калкып чыкты. Сөймәкә ханым. Менә сез барыгыз бик дәрәҗәле галимнәр инде. Менә һәр кайсыгызның аспиранты бардыр, һәр кайсыгызның фәнни җитәкчеседер инде. Менә бер сорау, ничек менә татар әдәбиятына, татар драматургиясенә, татар поэзиясенә рус телендә диссертация яклап була, диссертация язып була. Диссертация язучылар килмәгәч, сезнең диссертантларыгыз да Onlar rus tilində yazı degan söz bit indi. Əlbəttə dissertasiya rus tilində yazıla, ul vaxtının nigizləməsinə yazılğan. Dissertasiya rus tilində bulurğa tiyiş deyilgən. Çünki dissertasiya antiplagiat sistemasindən ötə bugünkü gündə əligə tatar tilindən antiplagiat tilində yazıb bula. Әлеге вак мәкаләләр. Татар теле әдәбияты, татар әдәбиятыннан. Яза алган кеше яза. Менә без барыбыз да рус телендә диссертацияләребезне якладык. Бүгенге көндә менә сезнең каршыда утыручылар нәкъ шундыйлар. Аларның кимүенең тагын бер сәбәбе менә шушы. Аның бит әле әдәбият булса, драматургия булса бер мәсьәлә, анда әле азмы күпме җиңелрәк.
til проблемалары, урта ғасыр әдәбияты, әдәби тілінің урта ғасыр чыры, башқасы шуша әйберләргә ғәрәп язулы материалларга, чыганакларга керәбез икән, менә аның кайда иң төп проблемаларының безгә суга торган әйберләре. Шуңа күрә сез дөрес әйтәсез, ул бик катлаулы мәсьәлә, сан ягына да суга торган әйбер, һәм инде сифат ягына да суга торган әйбер. Проблема монда бик күп. Мәсьәләсе буенча берничә тапкыр хатлар да язылды, инде булар актуаль мәсьәлә, әлбәттә. Барыбыз да шулай дип әйттеләр. Мен инде үзем татар телендә докторлык язып яклаган кеше. Соңгысы булганмындыр дип уйлыйм инде мен. Шуннан соң минем күргәнем булмады, докторлыкны татар телендә язуны ул шактый күптән булды. Һәм инде шуннан соң инде диссертация яклау документларына үзгәреш керә башлады, баскыч булып, бер-ике этап, шуннан бөтенләй дә ябугар. 2001 елда якладым мен. Шуннан соң бүтән булмагандыр. Бу күпмедер вакыт узгач, нигезләмәгә үзгәреш керде. Рус телендә нигездә, ниндидер формулировка үзгәрде инде. Шуннан күпмедер вакыттан бөтенләй кисеп куйдылар инде. 11 елда минем аспирант яклады татар телендә. Кандидатлык безнең 13-нче елга кадәр килде. Кандидатлыкта проблема менә 14-нче еллардан башланды. Кандидатлыкны без 13-нче, 14-нче елга кадәр татар телендә проблемасыз якладык. Мен докторлык турында әйтәм. Гафу итегез, Ким Галимович докторлык диссертацияларына кирип китте дә, шуңа бәйле рәвештә бу бит әле докторлык диссертацияларын яклау кыйынлыклары киләчәктә шул ук диссертацион советларны саклап калуда да. Чөнки бер диссертацион совет бер белгечлек өчен кимендә 5 доктор булырга тиешме, 7ме? Безнең кебек менә татар тел белеме кебек барыбер никадәр утырсак та кечкенә һәм үзенчәлекле юнәлештә безнең өчен генә кадерле булган юнәлештә диссертацион советларны яклап калу һәм гомумән докторларны булдыру мәсьәләсендә киләчәктә ничек менә чыгу юлы? Зур проблема. Проблема бик зур. Аның бит әле совет составына кирү өчен тагын аның үзенең таләпләре бар. Сен әле әйтик фольклор буенчамы, тел буенчамы, белгечме, дипломың ничек дип кенә сорамыйлар. Синең әле таләп буенча әллә күпме фәлән җирләрдә басылган мәкаләләрең булырга тиеш. Тагын нәрсә? Ул тагын шул статистика, менә Казан университетында ул бик әйбәт белә, ул статистиканы, мәкаләләр саннарының коэффициентларын, башкаларын без әле ул дәрәҗәгә барып җиткән оешма түгел. Менә шул мәкаләләр саны буенча туры килмәсә, диссертацион совет составына да алмыйлар. Аның проблема. Бу мәсьәләләрне без хәл итү юлларын һәр даим эшләргә, эзләргә тиешбез. Аның башка юлы юк. Рахмат, сорау. Проблемалар күп дип әйттегез, проблемаларның сәбәпләре күп. Шуларның берсе аспирантурада укучыларның, докторлык диссертациясын яклаучыларның кызыксындыру чаралары юк дип әйттегез, акчасы әз дидегез. Конкрет менә аспирантурада укучы күпме ала һәм докторлык яклаган кешегә өстәмә күпме акча бирелә, шул турыда әйтсәгез иде. Һәм Татарстан ягыннан татар теле һәм әдәбияты фәнендә шушы фәнни эшләр язган кешеләргә өстәмә ниндидер акча белән ярдәм итү мөмкинлеге бармы, караламы? Аспирантларның стипендиясе бүгенге көндә 3000 тирәсе. Ләкин төрле башка стипендия алу мөмкинлекләре бар. Мәсәлән, Оксфорд стипендиясын алалар. Яхшы укыган аспирант, фәнни мәкаләләре булган аспирант, анда дәгъва итеп, бу стипендияны алу мөмкинлеге бар. Күләме? Оксфорд стипендиясының күләме 6000 бер айга. Димәк, һәм башка конкурсларда катнашалар. Яшьләр өчен бик күп конкурслар бар. Аларда катнашып, грантлар алалар. Һәм тагын бер нәрсә әйтәсем килә. Мәсәлән, бездә әгәр дә доктор булып кафедрада эшлисең икән, мин хезмәт хакы түбән димәс идем, 60 000 хезмәт хакы бүгенге көндә түбән түгел ул. Кандидатлар 40 000 алалар, доцентлар.
өчен алайса әз килеме шул алайса антиплагиатлыктан куркалармы, нәрсәдән куркалар? Бір-екі генә сүз әйтим әле, менә ни өчен аз дигәндә, элек ни өчен күп булды? Мәсәлән, безнең буын ул фәнгә килде, бик күпләр, белмим, аннан соң килделәр. Һәм бүген менә бүгенге көндә билгеле бер дәрәҗәдә, әгәр дә сезнеңчә әйтсәк, торгынлык. Иң беренче кеше ни өчен аспирантурага бара? Ул хобби түгел. Кеше шул кадәр хезмәт куеп, аспирантура булмаса, мин сезгә баскычларын санадым бит, шул кадәр укып, кеше ахырда тиешле хезмәт хакы алып, ышанычлы эш урыны булдыруны күзаллый. Менә шушы фәлән ел укып, 10 еллап укып, синең киләчәктә төгәл эш урының булмаса, мәсәлән, без аспирантураны кем өчен әзерлибез? Ул югары уку йортлары өчен укытучы булып чыгачак бит инде һәм фәнгә китә. Һәм икенчесе академик структура, ягъни безнең очракта ияли. Әгәр дә бу ике структурада да бүгенге көндә мин юкагына әйтмәдем, безнең кафедрның мәсәлән уртача яше 44-45 яшь икән. Димәк, пенсияга кадәр, гафу итегез, әле шактый пенсия яшендә занайтсалар, шушы хәл тел әдәбият сәнгать институтында да анда яшь кадрлар бик күп. Ягъни 10 ел укып, 3000 стипендия алып, ярар ниндер өстәмә грантлар, стипендиялар белән 6-7 мең өстәмә акча алып, бу кеше алга таба нәрсәгә йөз тотырга тиеш, эш урынның булмагач. Менә бу бит төп сәбәп җәмәгать. Без әле инде сәбәпләр, югары идеяларны әйтергә мөмкин, ләкин безнең һәрберебезнең төп чыганагы ул тормыш, алга таба карьера ясау, тормыш итү һәм ул әлбәттә финанс ягы. Менә бу сәбәпне онытмасак иде. Шуның өчен әзәюе киләчәктә нәрсә булыр дигән проблемалар һәм докторлыкта да нәкъ шушы. Алга таба минем эшем булырмы дигән сорау, ул әлбәттә үзәктә тора. Әйткәнемчә, инде монда айырма бар югары уку йортлары белән. Безнең академик системада аспирантлар соңгы менә бер 2-3 ел чамасыдыр инде 6000 стипендия алалар. Барсы да кем укырга керә. Безне аннан тагын укып эшләрдәй потенциалы булган, дәрте булган кешеләрне, аспирантларны эшкә алу мөмкинлеге дә бар. Кайсы белгечлек буенча укый, без әкренләп әйтгәндә ярты ставкагамы, ничекме шул үзе укый торган бүлек тирәсенә беркетү ягы белән барабыз. Андый мөмкинлекләр дә бар. Ул инде шактый дәвам итә. Күпмедер күләмдә шушылай эшләп беркептә калган аспирантлар да бар. Мөмкинлек юк түгел. Монда конкурентная способность дигән әйбергә таба барабыз хәзер. Менә эш урыны буламы, булмыймы, нәрсәме, ничекме? Монда бит мәсьәлә икенче ягда бар. Татар теле әдәбияты дип ничектер шикләп куеп, үзебезне шикләргә тиеш түгел без. Кешенең үзенең потенциалы нинди шушы белгечлек буенча. Димәк, ул белгечлеге югары булган сайын, ул телләр беләме, ул нинди темага диссертация яклаган, гарәп теле, төрек теле, башка төрки телләрне беләме, инглиз теле, менә бу яклаган диссертациясының темасының да актуаль булуы, татар теле әйтик ниндидер шикле булмасын. Ул киңрәк булган сайын эш урыны табу мөмкинлеге дә арта. Шуңа күрә мәсьәләне кешенең үзе шушы юнәлештә әзерләндергә тиеш. Ниндидер теге тар мөмкинлек шушы булган ни белән генә яшәү түгел. Шушы якка барырга тиеш. Тагын бер сорау әйткән, менә Татарстанның булышырга ниндидер мөмкинлеге бармы? Менә бәлки хәзер шулай эшләргә дә кирәктер. Менә кемнеңдер потенциалы бар икән, аңа ниндидер кызыксындырып, махсус рәвештә алып килергәдер мөмкинлек бармы икән шундый? Грантлар биреп, мәсәлән. Бездә академия системасында әйткәнемчә стипендия бара, эшкә урнашып эшләү турында мөмкинлекләребез бар. Димәк, ул өстәмә эш эшли. Шул ук вакытта үзенең эшләгән бүлегендә диссертация язу пора. Инде максатчан ниндидер өстәмә акча түләү. Инде ул эштә эшли икән, димәк инде ул грант алу мөмкинлеге ачыла. Дәүләт программалары бар республикада, шул программалар буенча өстәмә эш алып, өстәмә акча эшләү мөмкинлекләре бар. Әмма ләкин, менә без һәр вакыт Россиядә шушы белмим чит илдә ничектер бездә шушындый мәсьәләгә керәбез дә, грант алып, өстәмә акча эшләү мөмкинлеге бар. Эш хакы шушындый кадәр булган булса, грантлар белән ул моның кадәргә җитә дигән саннары белән китерәбез. Ул әйбер ике яклы әйбер. Ягъни ул грант алып,
üsteme iş башкара икән, демәк аның үзенең утырып эшли торган эше не зыян килә. Ул бит әле без сүз сөйлибез, шушы план буенча алып эшләгән эшеңә тиешле эш хакы түләнергә тиеш. Без шушыны өмет итәбез. Менә шушы әйбер булган очракта кеше инде грантка да өметләнеп, шуның белән өметләнеп кенә яшәмәсе. Менә бу эш хакын базовый булган, нигез булып торган эш хакын арттырырга, фән кешеләренең дәрәҗәсен арттыруга барырга тиеш безнең хөкүмәт. Без ул турда инде мәсьәләне күтәреп торабыз. Очрашу барышында да Академия президенты тарафыннан да ул бер туктаусыз ул мәсьәлә ул күтәрелә. Шуңа күрә ул инде грантлар бит алар дәүләт программасындагы алар өстәмә менә шушы мәсьәләне бүгенге көндә хәл итеп бару юлларының берсе. Ким Мугалимович, все-таки без журналистлар аңламадык, менә төгәлрәк әйтсәгез, нинди мәгариф законы бар нәрсәне үзгәртте дип әйттегез. Һәм шушы мәгариф канунын кире кагу, үзгәртү мөмкинлеге бар. Менә милли республикалардагы булган галимнәр берләшеп ниндидер хат юллаумы, депутатларга мөрәҗәгать итүме. Менә шушы законнарның үзенчәлекләре нинди закон ул әйтеп китегез. Нинди номеры белән? Мен номерын әйтә алмыйм. Анда нәрсә дип язылган? 12 елда яңа мәгариф законы кабул ителде. Анда инде менә бу бакалавриат, магистратура турындагы үзгәрешләр нәкъ шул законда үзгәрешләр кертелде. Аспирантура мәсьәләсе дә шунда. Инде сез нәрсәне ишетәсегез килә? Барлык милли республикалардан берләшеп татар телендә, милли телләрдә диссертация язып яклау мәсьәләсеме? Татарстаннан тыш ул бер генә республикада юк дәрәҗәсендә. Башкортстанда юкмы, башкорт телендә юк дәрәҗәсендә. Бер-ике диссертация килгәне булды безнең башкорт телендә, әйтик, фольклор буенча, тел буенча. Әйтә алмыйм, ул юк дәрәҗә. Башка республикаларда сез бер җирдә дә ул мәсьәләне күрмисез. Шуңа күрә ничек итеп бу мәсьәләдә берләшергә? Мәсьәлә ачык кала. Без ялгызлык безнең бик күп мәсьәләләрдә безнең ялгызлык бар. Милли телләрдә фәннәрне үстерү ниятеннән милли республикалардагы галимнәр генә түгел, сезнең галимнәр Мәскәүдәге, Петербургдагы галимнәр дә сезгә кушыла аламы? Алар белән ниндидер шушы проблемаларга игътибарын җәлеп итүдә мөмкинлеген карарга кирәктер бит. Мен сезгә нәрсә әйтә алам. 2000 еллар башында, 90 елларда, 2000 еллар башында Татарстан татар телендә югары белемне һәм һөнәри белем бирү мәсьәләсен шактый дәрәҗәгә күтәргән чорлары булды. Китаплар дистәләгән чыкты, вузларда без ана телендә белгечләр әзерләдек, һәм башка шушындый эшләр башкарылды. Без бу мәсьәләне Мәскәүдә уза торган чараларда да, башка җирләрдә күтәр, бу мәсьәләгә катнашу, башка республикалар тарафыннан бу мәсьәләгә катнашу, һөнәри белемне ана телендә дигән әйбернең бер кашанда булуы яңгырамады. Ул без аны Европа хартиясына да бәйләп мәсьәләне күтәргән чакларыбыз булды. Мәскәүдә, башка шәһәрләрдә булган чараларда. Кызганычка каршы, ул мәсьәләгә милли республикаларда әйләнеп кайтырлар дигән потенциал юк булды. Һәм менә бер сорау килгән инде безнең матбугат конференциясе вакыты чыгып бара. Менә без таблицаларда күрдек бит инде 23 идә 2 калган. Быел әйттегез 2 дип, димәк алга таба кимү ниндидер ул кимү микрофон рәхмәт. 2 диссертация якланды. Тагын 2 диссертация инде беренче тикшерүне үтте. Ел ахырына кадәр әле булыр дип уйлыйбыз. Ләкин диссертация яклауның вакыты бик узын. Бер докторлык диссертациясе яклау өчен, мәсәлән, диссертация советка кирип яклау вакытына кадәр кимендә ярты ел үтте. Кимендә ярты ел. Төрле процесслар белән эш килә, мәсәлән, безгә эш килә. Без бу эшне әгәр дә ул читтән килә икән, профиль кафедрага бирәбез тикшерергә, әгәр дә үзебезнең икән, шул кафедрада чыккан протокол нигезендә кабул итәбез. Шуннан эш университет сайтына эленеп тора. Ул 15 көн эленеп торганнан соң совет экспертлар билгели. Экспертлар 10 көн дәвамында укыйлар эшне. Без 10 көннән соң тагын совет җыелып, бу эшне советка тәгаен кабул итәбез. Шуннан кандидатлык диссертациясе 2 ай, доктор
докторлык диссертациясы 3 ай сайтта эленеп тора. Һәм барлык килгән бәяләмәләр диссертацияга сайтка беркетелеп бара. Дөнья күләмендә теләсә кайда булган шушы тема белән кызыксынган кеше диссертация якланганчы ук аның белән таныша ала, бәяләмәләр белән таныша ала, үзенең фикерен белдерә ала. Шуннан соң гына яклау билгеләрне без яклатабыз. Кимендә 4 була дип әйтә аласыз инде сез быел, әйеме? Менә бүген мәсәлән 4 булыр, 5 булыр дип әйтә алмыйм. Әйткәнемчә, күренеп торган диссертациялар бар. Һәм кандидатлыклар бар, һәм докторлыклар бар. Күбрәк кандидатлык әлбәттә. Алайса менә без киләчәктә безнең фәнебезне, телебезне, әдәбиятыбызны өйрәнерлек галимнәр булачак, дәреслектәр Әлбәттә язучы. булачак. Без беркайчан да депрессиягә бирергә тиеш түгел. Без оптимист булырга тиешбез. Әйтерсезләр. Рәхмәт. Рәхмәт, бик сез сезгә.